тә. Монда инде сөйләшеп киттек. Мин үземчә инде сакларга тырышам юлда йөрүчеләрне, аларны юл хәрәкәтләре эләкмәсен дип, Аллаһ Тәгалә сезне бөтен яктан саклый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә түгел, әкренләп аның безнең ярдәмче дип уйлыйбыз. Шуның өчен ул Аллаһ Тәгаләнең ярдәмчеләре күп, без аларның ярдәмчесе. Һәркем кем тырыша бу тормышта безнең халык матур торсын өчен, иминлек булсын өчен, ул Аллаһ Тәгаләнең аларның помощниклары. Шуның өчен күрде, тагы бер безнең гаиләдән бик зур рәхмәт. Монда менә шулай килеп чыкты инде, мин мөмкинлек бар, килдем. Бик матур, матурлана авыл, тәртип, халыкка алдан да уңыш теләп, балаларыгыз бәхет булсын, исән булыгыз. Анда бер әйтем бар, мин монда да әйтәм. Нәрсә ул бәхет дип әйтәләр? Мин әйтәм, бәхет ул безнең балаларның проблемалары булмаса. Шуның өчен сезнең дә проблема булмасын, балаларның да проблема булмасын. Бәйрәм белән сезне, бөтенегезгә рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бары болай ярдәм итте инде әкренләп мәчетне төзгәндә, бу көндә кичә миңа Миңнәхмәтовна әйтте, безнең иман биек, озын, зур дип әйтте. Бәләкәй генә мин төсле генә икән. Без аны кертеп карыйбыз, ул сәгатьләр алыштырырбыз. Кишер әле. Көчле алкышлар. Һәр килгәндә Миннехановларны искә алырсың.